Хәерле иртә, Башкортстан, мана карагыз инде моны. Башкортстанда в течение 3 лет 11 предприятиені саталар икән. Мана бу бит инде Хабиров хайванны эше бит инде бу. Мана нәрсә эшләргә уйлыйлар икән. Это что, еще вот такие здания хотят туда они построить возле монумента, что ли? Непонятно. Короче говоря, без башкортлар, Башкортстан татарлары, бөтенебез, Татарстан, бөтенебез, без хәзер уянмасак, дальше уже будет поздно. Поэтому тизрәк селкенергә кирәк. Тизрәк, как говорится, двигаться надо. Кушылыгыз минем группаларга. Бөтен җирдән ачып куйдым. Instagram, YouTube, теләгән җирегездә бар. Telegram, везде. TikTok. Кушылыгыз.